Yapon яңалыклары белән Миңгелнара. Мин Алсу. Безгә 10-нчы тауыңны аңлатасыңмы? Менә 10-нчы тауга килдек бит. Аңлатырга телим. Менә Япон тауларынан башлап җибәрик әйдә. Минем артымдагы тау Хьючи-Гатаке дигән тау. Хьючи-Гатаке. Фукушима префектурасында урнашкан һәм Тохукуның иң бөек ноктасы. Тохуку. Ничә метр? М, Тәбәнәк кебек күренә моннан. Бу әле анда уровеньлап менә шулай менәсең инде, менәсең һәм шундый менә күллекләр, таулар, менә күллекләр, ниләр, бу әле ничәдер уровеньга менгәннән соң инде менә шулай. Менәсең менә шушындый була, тагын менәсең, тагын шушындый күлләр, басмалар менә. Шаяртып әйтәм инде. Өстән төшерелгәне билгеле. Биек, биек. 2356 метр биеклеге. Фукушима префектурасының көньяк Айзу да урнашкан. Көньяк Айзуның Хиноямата дигән авыл бар анда, бик знаменитый инде. Шул авылдан башлыйсы инде. Ләкин бу тауга төрле яклап менәргә була анда. Гумы ягыннан да менәргә була, Фукушима ягыннан да. Мин менгәндә Фукушима ягыннан шул Хиноямата дигән авылда палатка белән калган идек. Шул авылда бер көн кунып, шуннан соң икенче көнне Хиноямата авылыннан менә башладым инде. Ул Хиноямата авылы бик знаменитый, бик данлыклы. Анда амфитеатрга хәтлек бар. Элеккеге шундый. Урамда шулай карыйлар икән, шулай баскычлардан ясалган амфитеатр инде настоящий. Чын. Анда хәзер дә күрсәтәләр. Шул теге кабукиларны күрсәтәләр бугай инде. Узы белән бәйле инде. Узы дигән табигать тыюлыгы бар бит инде Япониядә. Табигать тыю менә самый иң матур диергә була инде. Япониянең иң матур табигать тыюлыгы ул Узы диергә була. Ул Узы шундый бик матур анда искиткеч инде. Миңа иң матуры инде. Иң матуры шул һәм Камикочи инде. Ике тыюлыкны әйтә алам инде. Әле Камикочины аңлатмадың бит, әйме? Юк әле, юк, юк. Камикочи да бик матур. Узысы инде миңа номер бер әйтер идем. Шундый матур, мин аңа әле эштә барган бар, төрле яктан килергә була, аңа Фукушима ягыннан, Гумма ягыннан да, тагын башка маршрутлары да бар инде. Бик матур аны һәр ел саен, һәр елның төрле фасылларында төрле чәчәкләр атанда. Шундый бик матур инде менә. Анда майларда барырга була инде, пока кар булганда әле. Кар булганда да барган бар. Бик матур. Бу Хьючи-Гатаке тауы үзенең символы булып тора. Үзе дә бит инде менә шушындый ике юл бара, берсе баралар, икенчесенә кайталар, шундый юл бара бит инде менә. Үзенә дә нәкъ шулай шундый болоталар, болото созлык, созлык кебек инде, я. Болотода ясалган ул үзе. Анда башка кырларга чыгып булмый, шушы юлдан гына барасың. Батасың инде, чыгып булмый, чыгарга ярамый. Шушы юлдан гына барасың. Бу басмалар ни кичерсә. Бу басмаларны аның программасы бар. Аны һәр ел саен менә программасы бар инде. Алыштырып торалар. Аны әле язылган аның. Анда язылган инде менә шул 1 метр квадрат метрны алыштыру өчен күп акча киткәне дә язылган иде. Бик күп китә инде, бик күп. Анда бит бернинди машина белән кереп булмый анда. Монда бары тик вертолет белән генә. Монда вертолет яки дә үз аякларың белән генә кереп була. Бернинди машина керә торган җир түгел. Инде шул материалларны китереп ташлап китә инде. Һәм эшчеләр эшлиләр аны шулай. Алыштырып торалар. Өр-яңа. Безнең чиригән җирләре юк. Синең ни бар иде теге ашамлыклар ташый торган? Әйе, шунда аны менә кешеләр шундый Акча эшли. акча эшлиләр шулай итеп. Анда бит гостиницалар урнашкан. Шул гостиницаларга ушанлыклар китерәләр, артларына шулай асып, әле карточкасын җибәрермен. Җибәр, җибәр. Куя. Артларына шундый биек инде менә 50 килограмм инде анда алар ташлар менә аркаларына анда менә 2 метрлык. 2 метрлык коробкалар өеп, шундый авыр инде ул, аны күтәрерлек түгел. Мин күтәргәне инде бик җиңел генә анда макет кына иде. Синең дә күтәреп төшкән. Күтәреп карадым, әйе. Алар үзләре бик авырлык күтәрәләр. 50 килограмм түгелдер, наверное, күбрәктер дә. Менә шулай акча эшләп, шулай итеп ташып, алар Эверестлыкка акча җыялар, Эверестка менергә, менә шул Непал тауларына менергә, шушында акча эшлиләр.
Таушы инде булар, эме, тау. Таушылар инде, таушы, менә акча эшләү өчен кыйбат бит инде версларга менәргә. Шундый матур инде, монда икенче маршруттан тагын менәсе килә. Мин монда бер үзем генә мендем. Вулкан түгел инде бу, эме? Вулкан түгел, әйе. Кызыклы бер хәбәрдән башлап җибәрик әле. Киотода ике турист ялгыш кына гаражга кайтачак автобуска утыргач, автобус йөртүче ишекне япканда, алар белән китеп барган. Әйе, шофер автобуста кеше барлыгын белә иде, ләкин ул алар белән сөйләшергә курыккан. Инглизчә белми икән. Чөнки алар чит ил кешеләре иде һәм ул алар белән ничек аралашырга белмәде. Инглизчә белми икән бу шофер. Бу ике турист, ир белән хатын, Киото станциясында автобусның арткы ишегеннән менеп утырганнар. Автобус китеп баргач, юлда бу ике турист нәрсә булганын аңлаган. Out of service дип языла. Әйе, әйе. Эшләми инде. Эшләми инде. Эше Әйе. беткәч. Укый бит инде, укый алмаган, укымаган инде, теге Мгм. японча ясалган булган. Менә шулай итеп языла автобуста. Автобус шоферына туктарга кушканнар булар. Ләкин шофер стресстан инглиз аңламаган буларның нәрсә әйткәннәрен юлга дәвам иткән. Тагы да кызу белән барган һәм шофер туктамагач, булар курыкканнар, бу ике турист. Кайда алып бара дип. Турист, бу ике турист полициягә шалтыраткан. Шалтырата белә икән әле, юлда полиция бу автобусны туктаткан. Якынча 20 минут 4 километр барганнан соң туктаткан бу автобус. Тиз туктаганнар икән әле. Курыкканнардыр инде бу ике турист, эме? Безне кая алып бара микән бу, безне? Инде. Анда бит инде билгеле, туристлар кая барачак. Аңлаган Әйе. инде ул аларның кая барачагын. Шуның өчен ярый инде, алып барып куйым инде буларны дип, теге автобустан төшегез дә дия алмаган. Аңлата да алмаган буларга. Иң җиңел юл белән мин буларны алып барып куйым дип уйлаган инде теге. Үзе шулай япон алып китсәк, курыкмагыз. Урынына җиткерәчәк. Сез онигири яратасызмы, онигири? Яратабыз. Татарстанда да бар икән унигирилар, ха, белсәң. Кайда? Татарстандамы? Әйе. Япониядә ни өчен онигирины бик ярата? Онигири сүзе Оксфорд инглиз сүзлегенә быел кертелде. Япониядә бик яратып ашала торган, гади гына ябыштырылган дөге тубы. Дөге тубы дисәк буламы? Дөге шары. Шары дип инде күбрәк ни була инде, әйме? Өчпочмак кебек. Әйе. Өчпочмак ни инде бит инде. Формасында ясала күбрәк. Онигири төрле ингредиентлар белән тутырыла һәм гадәттә диңгез үсемлеге белән төрелә. Онигири тиз туклану, әкрен ризык һәм җан ризыгы дип тә санала. Тиз, нигә тиз? Чөнки сез аны бар кибеттә, һәр вакытта таба аласыз. Бар җирдә бар ул. Өйдә дә тиз ясарга була инде, тиз генә. Дөгенеп барасың да әкрен. Чөнки ул диңгез һәм таулардан ингредиентлар куллана. Әкрен килгән инде менә таулардан, диңгезләрдән, ераклардан. Һәм җан ризыгы. Нигә җан ризыгы дип атала? Чөнки ул еш кына гаилә һәм дуслар белән очрашканда ясала торган, ашала торган ризык. Туклыклы һәм туклыклы. Тауга барганда без ясап барабыз. Мин ясап куям, кичтән менә алып китәбез шуны. Уңайлы ул шундай. Әйе. Әле аны ясый белергә кирәк, әйме? Ул бит менә өчпочмак бит инде. Өчпочмак ни инде? Әйе. Формасында. Аны менә 1, 2, 3 бетте. 3 тапкыр гына ясарга кирәк икән. Менә 4 булса, уже тәме икенче була. Белдеңме? Юк, белмәдем мин. Әйләндерәм шулай. Юк, күп әйләндергә ярамый икән. Күп әйләндерелми икән. Таралмасын дим инде, таралмасынга. Әйе. Менә аның бит иң мөһим ние дөгенең ябышу ние. Яхшы ябышырга тиеш. 1, 2, 3. Татарчада нинди сүзләр бар менә шундый? Бармы? Онигири кебек шундый сүзләр бармы икән татарчада да шундый теге Оксфорд инглиз сүзлегенә кертерлек? Теге әйтелми торган. Була бит шундый менә. Өчпочмак. Пишмак, бәлки. Өчпочмак, бәлкем име? Ну, аны инде дөнья күләмендә белмиләр инде, име? Сабантуй сүзен. Мин Төркиядә вакытта, студент вакытта гид булып эшли идем, теге группаларга
Украинадан келген группаларға, Молдова, Белоруссиядан болған еді бір групп. Татар бәйрәмнәре турында аңлаткан идем. Сабантуй турында аңлаткан вакытта, бездә бит сабантуйны юк, без сабантуйны пикник, дуслар белән очрашу, шулай дип беләләр икән шул сүзне. Белорус телендә. Шундый шаккатты, татар теленнән килгән. Белмәгән икән. Ул аны белорус теле дип уйлый икән. Үзләренең белорус телендә. Әйдәгез сабантуйга барабыз. Кулланалар икән без аны. Сабантуй. Кулланалар, менә сабантуйны әйтергә була инде. Тагы бармы андый сүзләр? Пәрәмәч. Пәрәмәч читтә яшәүче татарлар, име? Әйе. Безнең күбрәк бит инде менә Финляндиядә да финнар да белә ул сүзне. Кафе кебек кибетләрдә сатыла икән инде. Менә бездә чеберек бик популяр бит. Крым татарларының ашамлыгы. Ашамлыклар күп инде. Бу чит илгә күчкән татарлар бар бит. Күбрәк мишәр бит инде алар, име? Мишәрләрдә пәрәмәч популяр икән. Бездә пәрәмәч пешергәнне хәтерләмим мин. Юк, элек вообще бөтенләй юк иде бугай. Әйе. Майда кыздыру дигән әйбер Юк. безнеке түгел. Бездә инде теге миштә, яисә суда. Мантыйда юк иде бездә әлегеме? Чиктер бар идеме? Бәлки чакта юк шикелле манты. Аннан соң ничек? Каяндыр килгән генә кебек безгә манты. Үзбәкстаннан Манты ул ниләрдән? Кытайларның мантыларын күрдеңме? Ай, тәмле, шундый, аларның шундый теге бамбу агачларыннан ясалган әле аларның шундый. Алюминий гына түгел, бамбу агачыннан ясалган кастрюльләр. Алар чыгып торган, әйме? Кат. Японча сүзләр бик күп бар. Япон ризыгына башоку дип әйтәләр. Ул ЮНЕСКО мәдәни мирас исемлегенә кертелде. Шуннан соң бик күбәйде анда. Окономияки. Экономик кебек, ашаганда әле анда ингредиентлар бик экономик бит. Рамен популяр инде, бөтен дөнья белә. Суши, сашими, такояки, якинику. Казанда бар иде. Якитори бар, име? Якитори бар иде. Бар микән ул һаманда? Бардыр. Кем эшли микән анда? Японнар эшли микән? Юк. Япон эшләмәгәч тәмле булмый инде ул, име? Тагы караоке бик популяр бит инде, һәм оматанаши популяр була башлады, оматанаши. Японнарның кунакчыллыгын тәмсил итә торган сүз оматанаши. Онигири ошысы килеп китте, онигири алып килсәйдем монда. Ашап та күрсәтик. Икенче юлы ашап та күрсәтербез. Япон ризыклары. Өченче синнән. Өченче яңалык дип, менә суши ясаучы ашчылар Япониядән китә башлаганнар бит. Аларның зарплаталары канаатландырмый, яхшы югары хезмәт хакы эзләп чит илләргә күченәләр икән. Бу Япониянең икътисады аркасында килеп чыга. Менә 2001 елда Япониядә уртача еллык хезмәт хакы $40,000 булган. Һәм икенче сәбәбе бу Япония ризыкларының чит илдә глобаль популярлыгы. Вашуку яки традицион япон ашлары ЮНЕСКОның матди булмаган мәдәни мирасы исемлегенә кушылганнан бирле чит илләрдә япон рестораннары саны күбәйде. Бу рестораннарның күбесе Япония ашчыларын эшкә алырга телиләр. Хезмәт хакы Япониягә караганда күбрәк һәм эш шартлары да яхшырак. Чит илдә уңыш тапкан бер суши остасы Ясухиро Танака Токиодагы Гинза суши ресторанында укыган һәм практика үткән. Һәм ул елына 3 миллион йен яки $21,000 азрак акча эшләгән. Ул тренингның бик авыр булуын һәм клиентларны бер кайчан да күрә алмавын әйтә. Ләкин ул Нью-Йоркка күченеп, андагы ресторанда эшли башлагач, аңа клиентлар алдында эшләргә рөхсәт иткәннәр. Һәм аның киреме икеләтә, $42,000 җиткән. $42,000. Япониядә ул $21,000 гына алган була елына. Икесе дә яз инде, име? Япониядагысы бигрәк яз инде. Яшәрлек түгел. Менә 5 ел эчендә ул үз рестораннар ашар өчен җитәрлек акча туплый алган. Хәзер елына $550,000 акча эшли икән. Үзенекен ачкач, үзенекен ачкан. Ясухиро Танака-сан Япония икътисадына да өлеш кертергә тели. Һәм шуның белән Япониядән ул дөгө һәм
балыклар сатып ала икән, менә үз өлешен кертә инде Япониядә да. Менә Татарстанда да япон ризыклары күп. Унигирилар менә супермаркетларда унигирилар сатыла. Ошы бар димәк. Яратып ашыйлар микән татарлар? Яратадыр инде менә булгач. Ашаталар ремик тәмле бит онигири. Әйе. Бик туклыклы һәм шундый һәм файдалы ул. Бу атнаның япон яңалыклары шуның белән тамам. Карап бетергәнегез өчен зур рәхмәт. Сездән комментарийлар көтеп калабыз. Кайдан караганыгызны да языгыз. Лайклар куярга онытмагыз. Һәм дусларыгыз, туганнарыгыз белән уртаклашыгыз. Киләсе җомга көн кич белән яңадан күрешкәнчә хәтле сау булашабыз. Sağ olun.